этом видео мы прослушаем 10 мини-диалогов на татарском языке для начинающих. Сегодня вы улучшите ваше восприятие устной речи и навык общения. Если вы хотите прослушать уже 50 диалогов на татарском языке, то приобрести такое видео вы сможете по ссылке в описании, написав в мой ТГ или WhatsApp. Башлыйбыз! Начинаем! Син татар теле нише ел укыйсың? Син татар теле нише ел укыйсың? Сколько лет ты учишь татарский язык? Мин татар теле бер ел укыйм. Мин татар теле бер ел укыйм. Я учу татарский 1 год. Хәзер сәгать нише? Хәзер сәгать нише? Сколько сейчас время? Дүртенче ярты. Дүртенче ярты. Половина 4. Син кайсы төсне яратасың? Син кайсы төсне яратасың? Какой цвет ты любишь? Мин кызылны яратам. Мин кызылны яратам. Я люблю красный. Син бүген кая барасың? Син бүген кая барасың? Куда ты сегодня идешь? Мин бүген кибеткә барам. Мин бүген кибеткә барам. Я сегодня иду в магазин. Бүген урамда салкынмы? Бүген урамда салкынмы? Сегодня на улице холодно? Юк, салкын түгел, жылы. Юк, салкын түгел, жылы. Нет, не холодно, тепло. Мин яшел чәй яратам. Мин яшел чәй яратам. Я люблю зеленый чай. Мин дә. Мин дә. Я тоже. Сиңа ярдәм кирәкме? Сиңа ярдәм кирәкме? Тебе нужна помощь? Әйе, минем сумкам бик авыр. Әйе, минем сумкам бик авыр. Да, моя сумка очень тяжелая. Син кайда яшисың? Син кайда яшисың? Где ты живешь? Мин хәзер Чабаксарда яшим. Мин хәзер Чабаксарда яшим. Я сейчас живу в Чабаксарах. Син кем булып эшлисең? Син кем булып эшлисең? Кем ты работаешь? Мин табиб булып эшлим. Мин табиб булып эшлим. Я работаю врачом. Бу китап ничә сум тора? Бу китап ничә сум тора? Сколько стоит эта книга? Бу китап 400 сум тора. Бу китап 400 сум тора. Эта книга стоит 400 рублей.